Гөлшат ханым, менә без сезнең коллекциядан бирдә күлмәк күрәбез. Ләкин күлмәктәге изү күлмәккә тигелеп ясалган. Бу үзенчәлекме? Бу нәрсә бу? Юк, бу үзенчәлек түгел. Мондый күлмәкләр күп булган. Алар киндердән сукканда, тукымадан тегелгәннәр, менә мондый фабричный ситсыдан да. Бу күлмәк бөтенләй кул белән тегелгән. Һәм менә монда изү уелысы тирәсендә өске өлеше төрле фабричный тукымадан ясалган, шундый матур гына, гади гына изү белән матурлаштырылган. Һәм нәрсә әйтәсем килә, аның бер-ике максаты булган. Беренче максат инде күлмәкне матурлаштыру. Икенче төп максаты инде ничек мен уйлыйм, ул инде теге начар күздән күз тимәсен дип, хатын-кызның күкрәген капларга тиеш булган. Бу күлмәк кем өчен тегелгән? Яшүсмер кызлар өченме, хатын-кызлар өченме? Бу күлмәк хатын-кыз өчен тегелгән. Хатын-кызларның буйлары метрда 40 сантиметр, метрда 50 сантиметр биеклеге булган. Шуңа күрә бу манекенны поставкада куеп шулай гына күрсәтә алдык инде. Күлмәк кечкенә, тәбәнәк кенә, кечкенә үлчәмле хатыннар өчен. Менә бу күлмәккә ничә ел? 100дән күбрәк инде. Бу өске итәкле күлмәк, күлмәк аслары менә шулай матур иттереп буйлап, буеннан буе тукыма белән Тигелеп чыккан. Килеп чыккан, матурлатып шулай. Һәм инде әз генә машина белән, тегү машинасы белән матурлык өчен генә менә шундый бизәкләрдә төшереп куйганнар. Гөлсә ханым, менә бирдәге изүләр музейның иң кыйммәтле экспонатлары дип уйлыйм. Дөрестән дә, менә музейыбызда татар халкының күкрәк бизәгече шушы изүләр бар. Аларны без бик кадерләп, саклап тотабыз. Чөнки музейыбыз ачылган вакытта җитәкчеләребез шушы Арча районының авылларына йөреп, музейыбыз өчен бик күп кенә экспонатлар җыеп кайталар. Һәм бүгенге көндә дә ул безнең музейыбызда саклана. Шуңа күрә без аларны бик кадерләп кенә шушы ак перчаткаларны киеп тотабыз. Дөрестән дә менә монда сезнең игътибарыгызга ике төрле изү, берсе күлмәкнең үзенә тегелгән, менә шушындый изү тегелеп күлмәкнең үзендә шулай итеп сакланган инде, күлмәктә торган, берсе менә шундый муенга бәйләп куела торган изү. Ул менә бик матур тукымалардан ясалып шулай итеп тегелгән һәм арткы ягында аның шушындый киндер тукыма тегелеп куелган. Ул безнең күкрәк өлешен ныграк тоту өчен һәм саклап тору өчен. Сезнең изүегез дә бик матур, заманча итеп ясалган, әмма дә ләкин безнең изү дә сезгә килешәдер дип уйлыйм. Аерым киелгән изүләрнең бер үзешчән формасы бар. Аны ләмбир мишәрләре, сиргач мишәрләре, пиртә яисә көмеш күкрәк дип аталганнар. Бу инде кара, кызыл тукымага күп иттереп тәңкәләр тегелгән. Бу тәңкәләр буенча тарих өйрәнергә була. Монда нинди генә акчалар юк. Монда төрле бер сумлыклар инде Елизавета вакытындагы булган, Екатерина вакытындагы булган, Әби патша вакытында. Аннары монда менә польский злотыйлар бар. Аннары Иран тәңкәләре бар. Һәм инде уртасында кояш сыман балкып тора менә шундый чәчәккә ошаган шилтәр. Шилтәрнең уртасында монда ахат сирдалик, инде кырыйларына бәллүрдән түгәрәк матур итеп ясалган ташлар куелган. Алар инде шулай нур сибеп матур итеп торалар. Ул бик авыр. 1 кило ярымлык ул. Бу көндәлек күлмәк, ләмбир мишәрләренең алар Мордовия якларында яшәгәннәр. Бу көндәлек күлмәк һәр көндә хатын-кызлар үзләренә бик матур иттереп булган
бизәкләрен тагып йөргәннәр. Татар хатын-кызларының милли киеме, изү белән кызыксынучылар бүгенге көндә бик күп. Һәм мин сезне музеебызда оста кызлар белән таныштырырга телим. Алар да элекке вакыттагы хатын-кызлар кебек, менә бүгенге көндә дә шушындый матур изүләр, күкрәк бизәгечен ясыйлар. Ни өчен моның белән шөгыльләнә башладыгыз һәм менә изүнең нинди нечкәлекләре бар, нинди материаллардан аларны тегәсез? Беренчедән безнең экспонатларыбыз, изүләр музейда саклана һәм без алар белән рухланып, үзебезнең дә шундый матур изүләрне киясе килеп, шул эшне башладык. Без моны төрле хәтфә токымалардан тегәбез. Изүләрне бизәгәндә төрле тасмалар. Изүләрне тагы да үзенчәлекле матурак эшләр өчен без төрле төймәләр кулланабыз. Сәйлән, пайеткалар, менә мондый төрле төстәге чуклар. Шулай ук Ә нинди төсләргә кызлар менә күбрәк өстенлек бирәләр икән? күбрәк өстенлек пастельный, русча әйткәндә, пастельный төсләргә бирәләр. Кычкырып тора торганнар кирәк Юк, түгел инде. кычкыра торган түгел. Бежевый, шулай ук менә бордовый, яшькелт төсләрне бик яратабыз. Һәм шуны әйтәсе килә, без изүләрне тулысынча кул белән генә эшлибез. Бернинди машиналар белән дә текмибез ул изүләрне. Изүләрне төрле декоратив элементлар белән бизәгәннәр. Тәңкәләр белән, сәдәфләр белән. Һәм инде менә бу элементлар алар изү шелтәре дип атала. Монда инде татарларга гына хас бик борынгы ювелир техникалар кулланганнар. Монда тимер чыбыкны бырып, күпертмә җипкырда дип аталган, җипкырда дип урысча әйтсәк, ажурный филигрань исемле техникада ясалган бу шелтәрләр. Урталарына төрле ташлар куелган. Ул инде асыл ташта булган, аннары гарәбә дә булырга мөмкин, аннары менә моның сыман перламутрда булырга мөмкин. Кырыйларыннан күп иттереп фирүзә куелган. Фирәзәне татарлар бик яратканнар. Алар аны хатын-кызлар ташы дип санаганнар. Һәм инде ул хатын-кызларның матурлыгын, исәнлеген саклый торган таш дип саналган. Бүген без Гөлшат Нагайбәкованың шәхси коллекциясендә булган изүләр белән таныштык һәм аларның кайбер серләрен дә хәтта ачтык. Ә сезнең әби-бабалардан калган ядкәрләр нинди серләр саклый?